Сишәмбе көнне юл хәрәкәте куркынычсызлыгы буенча район комиссиясенең киңәйтелгән утырышы булды. Быел шундый 5 утырыш үтеп, аларда район юл хәрәкәте куркынычсызлыгы буенча 55 мәсьәлә каралды. Елның соңгы утырышы башкарма комитет җитәкчесе Эмиль Галиев катнашында елган нәтиҗә буларак үтте. Төп доклад белән ЮХИДИ башлыгы Рамил Гарифуллин чыгыш ясады. Ул 2013-2020 елларда юл хәрәкәте куркынычсызлыгын яхшырту федераль программасына нәтиҗә ясады. Показатель федеральной целевой программы повышения безопасности дорожного движения в 2013-2020 годах по числу погибших ДТП не превышено. ДТП погибло 5 человек, при прогнозном значении 8. 2020 елның 11 айы нәтиҗәләре буенча район территориясендә 591 юл транспорт һәлакәте теркәлде. Аларда 5 кеше һәлак булды, 58 төрле дәрәҗә тән җәрәхәтләре алды. Узган елның шул ук чоры белән чагыштырганда юл транспорт һәлакәтләренең гомуми саны 39 очракка азрак булды. Исерек хәлдә руль артына утырган машина йөртүчеләр күңелгә шомы сала. Утырышта бу хакта шулай ук кышын юлларны карап тоту һәм башкалар буенча мәсьәләләр күтәрелде. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.